Сәлем дуслар, урамда кышкы суык җилләр. Татар дәүләт опера һәм балет театрында җилбәяктан исә, димәк, бу үзгәреш җиле. Сезнең белән мин Зөлфия, шушы үзгәреш җиле артыннан киттек. Үзгәреш җиле фестивале инде 4нче тапкыр уздырылса да, тамашачылар бары тик сәхнәдә нәрсә барганын гына күрә ала. Мин бүген моны төзәтергә һәм сәхнә арты тормышы белән сезне таныштырырга тырышам. Һәм әлбәттә инде фестивальнең ветераннары белән дә аралашмыйча кала алмадым. Festivalde яңгырашагына мин тыңлап утырам. Әйбәтрәк заман. Артистларда үсеш бармы соң? Бар, һәм әзрәк йомшарганнар. Теге артык кычкырулар бар иде. Хәзер әзәйгән. Менә кичә инде бер концерт куйдыгыз. Зал ничек кабул итте? Зал бик әйбәт кабул итте. Президент ничек? Президентны белмәдем, аны күрмәдем бит. Елмай утырды биште. Елмайганнар, ул елмай утыра. Мы получаем огромное удовольствие, потому что произошел переворот внутри нас, нашего отношения к татарской фолк-музыке. Минем өчен бу проект бик ачыш минем өчен. Мин дә инде кешеләргә шушы проект белән танылдым. Тамашачыга. Лена, сез теге елны сәхнәдә басып торганда, шундый кызыклы положениедә идегез инде татарча әйтсәк. Менә быел инде сез әни, нинди үзгәрешләр китерде шушы үзгәреш җиле сезнең тормышка? Во-первых, то, что я стала настоящей мамой, испытала это огромнейшее счастье, и уже выходя на сцену в своих песнях также все-таки передаю вот эти ощущения настоящей женщины, которая растит ребеночка. Кызыгызга сез менә татар телендә бишек җырлары җырлыйсызмы? Бәлки безгә җырлап күрсәтерсез бер бишек җыр? Әлли, бәлли, әлли, бәлли. Сез заманлаштырып җырлыйсыз инде, джаз шундый. Үзгәреш җиле күп артистларның чәчләрен үзгәртте. Төрле прическалар барлыкка килде. Сезгә үзгәреш җиле ничек йогынты ясады? Минем прическалар да үзгәртте. Минем чәчләрем үсте. Ничек үзгәртте үзгәреш җиле сезнең чәчне? Минем чәчне ничек үзгәртә инде. Менә күренмим әллә. Карагыз, битен җире ялтырап тора. Пудралар белән итеп чыгаралар. Әлбәттә, без бит инде сәхнәгә чыкканда әзер булып чыгарга тиеш. Һәм безнең шундый әзерләүчеләр төркеме булгач, безгә тагын да рәхәтрәк. Минем чәчем бик каты үзгәрешләр кичерде, чөнки аның өстендә кепка барлыкка килде. Шуның белән ул менә аның шундый көтелмәгән шокта ул хәзер шундый халәттә тора. Менә Илгиз Шәйхәҗин сезнең белән җырлаган. Чәче үскәннән үсә бара. Әснеке ничәптер менә. Без бит инде бер-беребездән аерылып торырга тиеш нәрсә белән булса да. Менә шуңа күрә дә бәлки номерның изюминкасы буларак алар шулай сайлап алгандыр ике башкаручыны. У вас в Инстаграме была такая рубрика, вы изучали татарский язык и обучали своих подписчиков. Да. Чему научились? Чему научились? Лучше, наверное, сказать, чему научили, потому что у нас там периодически в кадр попадали такие люди, как, например, дядя Вадя Галыгин. Дядя Галыгина мы научили бик яхше. Да. Он сказал, что бик яхше ни с чем не перепутаешь. Сез бу концертта ике үзегезнең дуэтны алыштырасыз. Ике кеше белән дуэт җырлыйсыз. Кем белән уңайлырак? Кем белән уңайлырак? Икесе белән дә җиңел, беләсезме? Чөнки берсе аның җырчы, икенчесе җырлый белми торган. Шуңа күрә ул Сез аның фонында? Юк, шуңа күрә ул рэп кына укый. Мин җырлый белмәгән кеше янында матуррак күренәм, беләсезме? Уңайлырак күренәм. Если вернемся уже к татарскому, үзгәреш җиле бик яхшы?
Бик яхшы. Так, мандарин исе аңкый, шаршылар алынды, төрле төсләүтләр яна. Нәрсәдер оныттым сыман. Кыш бабай белән кар кызы. Туктагыз әле. Күптән түгел Рәзил миңа алар бөтен Казанны тутырды дип әйткәннәр. Алдаламадым икән, бәлки алар арасында берәр әйбәт кыш бабай табып куербыз. Әйдәгез, киләсе репортажны карыйк. Сәлам, кадерле дуслар! Ни өчен без кышны көтәбез? Әлбәттә, туганнар белән бәйрәмне каршылар өчен һәм ялкыннар өчен, әмма балалар өчен ул бик тылсымлы бәйрәм. Шуңа күрә Казан Кремль урамнарында махсус алар өчен шын әкият оештырдылар. Бер нәрсә дә аңламадыгыз, хәзер тиз генә сөйләп китәрмен. Кыш бабай һәм кар кызы резиденциясенең 10 еллыгы уңаена 23 ноябрь көнне Казанда Кыш бабай дуслары җыелды. Алар 1 май мәйданында үз юлларын башлап җибәрделәр. Кыш бабай үзенең дуслары белән парадның иң башында очрашты. Ул да булса Бөек Устюг Рәсәй Кыш бабае, Кар кызы, Байкал Кыш бабае, Финляндиядән Санта Клаус, Удмуртиядан Тыл бабай, Матушка Зима, Девица Метелица һәм Вятка Кикимрысы. Шуңа кадәр Кыш бабайларны күреп, минем бары тик бер сорау туды. Мин 10 яшьтә сораган велосипед кайда? Сез Санта Клаусны үзегезнең көндәшегез дип саныйсызмы? Hey, улым, ничек инде Санта Клаус минем көндәшем булалсын? Мин аны бер дә үземнең көндәшем дип санамыйм. Ул минем бик якын дустым. Менә күрдегезме? Ул бүген дә минем бәйрәмемә килгән. Минем шатлыклы мизгелләремне уртаклашырга дип, менә безнең шатлыклы мизгелләребезне уртаклашырга дип, бирегә кайткан кунакка нинди араларны узып, ничә чакрымнар узып монда кунакка кайткан. Юк, ул бер дә минем көндәшем түгел. Ул минем бик якын дустым, улым. Әкият геройлары Кремль урамнары буйлап Манеж бинасына кадәр бардылар. Һәм шунда ук Кыш бабай почтасы ачылу тантанасы булды. Парад катнашучылары үз юлларын Кол Шаих мәчете мәйданында тәмамладылар. Анда алар Казан Кремль музей-заповеднигын 25 еллыгы белән котлап, кышның башлануын игълан иттеләр. Кыш бабай җәй көне нәрсә киеп йөри? Футболку кие, шортик кие, кроссовки кие. Шортик белән футболка һәм кроссовкадан гына йөриме? Кар әле бөтенләй күренмәсә дә, балалар аптырап тормыйлар, әмма шундый таулардан шуып күңел ачалар. Урындыкка басып Кыш бабайга шигырь сөйләмәсәм дә, үз хатымны почтовый ящикка ыргытырга өлгердем. Җавапны озак көтәсем икән, юк микән белмим. Ярый, сау булыгыз, пока. Без Казанда күңел ачкан вакытта шаянлылар инде Мәскәүне яулап кайтырга да өлгерделәр. Моның ничек булганы алдагы репортажда карап китик. Шаян ТВ каналының алып баручылары тәүге тапкыр Мәскәүгә юл тотты. Һәм аларны анда бик күп кызыклы очрашулар көтте. Беренче очрашу Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Равил Ахметшин белән иде. Ул балаларга Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиллеге эшчәнлеге белән таныштырган иде. Алып баручылар үзләрен кызыксындырган сорауларын да бирделәр. Сез үзегезнең тормышыгыз турында китап язасыгыз килмиме? Килсә, ул нәрсә турында булыр иде күбрәк? Иң беренче мин язасым килде әти-әнием турында. Аларның каян килеп чыкканнар. Шакира, минем иң зур шатлыкларымның берсе, минем бүлмәдә китап бар, әмма мин ел буе архивларда эшләдек. Уфа шәһәрендә, Оренбургта, Мәскәүдә, Казанда һәм Петербургта. И мин үземнең семья каян килеп чыккан минем бу әти-бабалар. Менә бүгенге көндә минем оныкларым 15-нче династия. Мин шул 1595 елдан бирле үземнең семья турында шул материалларны табып, шул китапны чыгардым. Икенче очрашу Россия Федерациясенең Дәүләт Думасында үтте. Шаяннарга Россия Федерациясенең Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлемиддинов Дәүләт Думасы буенча экскурсия оештырды һәм сорауларга да җавап бирде. Шаян ТВ каналы ватаныбызны саклар, ватан телләрен саклар өчен нинди урын алып тора? Сезнең урынның хәтта мин әйтә алмыйм.
нинди әһәмиятле икәнен, чөнки нык әһәмиятле. Без гомумән бик күптән теләдек шушындый каналның булуына, чөнки бигрәк тә читтә яшәгән татарлар, бигрәк тә балаларыбыз, әлбәттә аларга телне саклау нык кыен, авыр, чөнки күбесенең ата-аналары да инде бик үк үзләре дә сөйләшеп бетермиләр, сөйләшмиләр, башка төрле мөмкинчелекләрдә, мәгариф мөмкинчелеге дә юк. Шуңа күрә инде сезне карап, сезнең тапшыруларны карап, әлбәттә алар туган телгә аларда кызыксыну уяна. Сәяси очрашулар арасында шаяннар бөек шагыйрьләребез Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәкләр дә куеп өлгерделәр. Шулай ук Муса Җәлил исемендәге мәктәп укучылары белән аралаштылар. Мәктәп укучылары безнең хезмәткәрләрне ачык йөз белән каршы алдылар һәм саф татар телендә концерт куйдылар. Хәтта Мәскәү каласында балалар Шаян ТВ каналын яратып карый һәм без шуңа тагын бер кат инандык. Шаян ТВ карап булырсың шәп бала. Биш көн дәвамында язучылар белән аралашу, кызыклы мастер-класслар һәм бәллүр ябалак өчен көрәш. 6-нчы балалар өчен бирелә торган әдәби премия Глаголица премиясе быел нәрсәләр белән истә калганы алдагы репортажда. Дуслык, сәламәтләндерү, белем бирү комплексы 5 көнгә рифмалар патшалыгы һәм хикәяләр иленә үрелде. Глаголица әдәби премиясе 6-нчы тапкыр бөтен Россиядән иң сәләтле яшь язучыларына бергә җыйды. Мы ежегодно постараемся вносить какие-то новшества в программу, потому что хочется детям больше дать, чтобы они больше узнали, больше увидели. И это еще связано с тем, что география конкурса расширяется, и приезжает очень много детей из других регионов. Оди конкурслардагы сыман жюри әгъзалары катнашучыларга бәя биреп кенә калмый, алар белән турыдан-туры аралаша. Бу брифинг дип атала. Без брифингның иң кыскан вакытына килеп эләктек. Иң яхшырак әсәрләр беренче елларда киләйдеме? Яки шушы Глаголица берничә ел кирәккән саен соңгы елларда әсәрләр яхшырак була башладымы? Балалар үзләрен кызыксындырган һәрбер сорауга диярлек җавап таба алды. Алай гына да түгел. Танылган язучылар һәм шагыйрьләр истәлеккә үзләренең имзаларын калдырып, теләкләрен дә яздылар. Бу гади китапта түгел, катнашучыларның әсәрләре тупланган альманах. Сезнең менә бу конкурска язган әсәрләрегез альманахта басыла, шулай бит? Әйе. Үзеңнең әсәрең белән таныштырып бит әле безне. Мин әкият, хикәя, татар прозасы номинациясында менә минем 3-6 әсәрем. Нәрсә турында ул? Эш абый аларга патша куша сейфны ачырга һәм алар ача да аларга ул 3 бирә. Ләкин ахырында икесе иң зурлары алтын түгел, иң кечкенәсе чын алтын була. Бу инде өйрәтә торган әсәр. Әлбәттә без аның иң башта әсәрләрен укыйбыз. Әсәрләрен укып, шушында иң яхшыларын сайлап чакырабыз. Инде монда килгәч, үзләр яздар микән, укытучылары булышмады микән, әтиәнинсе ярдәм итмәде микәнен белер өчен без аларга иҗади биреннәр бирәбез. Әйтик, берәр инде сүзләр әйтеп, шигырь яки хикәя яздырабыз. Берәр инде картинага сүрәт биреп, әсәрләр яздырып карыйбыз. Һәм шул әсәрләрне тикшергәннән соң бездә инде шик калмый. Егет кыз үзе язганмы, үзе язмаганмы? Һәм шуннан жюрилар бер үзара киңәшеп, арадан иң яхшысын гран-прига тәкъдим итәбез. 5 көн буе узган бәйгедә мастер-класслардан соң иң көтеп алынган мезгел бүләкләү тантанасы да килеп җитте. Бер катнашучы да үзенең дулкынлануын яшерми.
һәм менә алар Глаголица премиясе һәм Бәллүр ябалак ияләре. Мин бу бәйгедә беренче тапкыр катнашам. Бу кыска список каләгүм белән дә бик шат идем. Минем тормыш девизым алга димен. Һәрчак алга, артка борылып карамый, ни генә дисә дә миңа юк диергә ярамый. Беренче катнашуымда ул гран-при иясе булуыма бик шатланам. Алдагы катнашкан кешеләргә тырышырга һәм үзеңнең нәтиҗәләрең белән һаман сокланырга тәкъдим итәрем. Глаголица конкурсында 5-нче тапкыр катнашам. 2 ел буе кыска исемлеккә элеккән идем. Гран-прины мин көтмәгән идем. Мин бик шат, барыгызга да бик зур рәхмәт. Туктагыз әле, булай булмый. Безнең бит инде моны күргән бар. Сәхнәгә иң шәп командалар чыга, залны рәхәтләнеп көлдертә, арадан иң шәпләр билгеләнә. Һәркемнең күңеле шат һәм күтәренке. Ә моның алдыннан нәрсә? Перде артында нинди тормыш кайный? Һәм гомумән КВН татарча була аламы? Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар клубы 1994 елның ноябрендә оеша. Шулай итеп, күпләр яраткан уен Татарстанда безне инде 25 ел көлдертә, шатландыра һәм йөзләгән катнашучыны бер гаиләгә берләштерә. 90-нчы елларда Чаллыда Тоштабанова Фәридә Юкуп кызы татар КВН лигасын булдыра. Башта мәктәпләр арасында гына үткәрелгән бу уенны Фәридә Юкуповна Татарстанда яңа орбитага чыгара. Хәтта Александр Васильевич Масляков та әйе татарча КВН була ала икән дип ризалаша. Началь башлап җибәргәндә име 95 елны Чаллыда без мәктәп балалар арасында башлап җибәрдек менә шул татар КВН-ын. Анда соң үсә алар студент булды и лигага әйләндек инде без. Бездә инде әлбәттә уйнадылар Татарстандан да, Башкортстандан да, башка өлкәләрдән, башка шәһәрләрдән килеп командалар уйнадылар. Мин әлбәттә шатланам, минем эшемнең, мин 20 ел КВНга бирдем үземнең тормышымнан 20 ел бит 1/3 часть диеме. Вот и минем эшем, минем балам үлмәгәнгә мин шатланам, танда ул үсеп бара. Кызганычка каршы бүгенге көндә КВНга нигез салучы Фәридә Юкуповна безнең арадан китте. Ләкин КВН әле дә яши. Фәридә Юкуповна эшен йөзләп кеше дәвам итә. Хәзерге вакытта КВН клубы уеннары 5 лига системасы буенча уза. Республика рәсми телевизион лигасы, Алга лигасы, Татарстан Республикасы КВН чемпионаты, Казан юниор мәктәп КВН лигасы, Әйдә Шаяр татар КВН лигасы. Менә бүген без сынлысында кунакта булып кайттык. Әйдә Шаяр КВН лигасының ярым финалы узды. Ягъни биредә иң көчлеләр генә калды. Катнашучылар инде сәхнәгә беренче мәртәбә генә чыкмасалар да, пәрдә артында курку хисе сизелә. Юк, мин алсу командасыннан түгел, алдан сөйләшмәдек һәм үземне ни өчен аларның костюмында басып торганымны белмим. Кызлар, сәлам. Сәлам. Менә КВНда команда җиңсен өчен аның үзенең берәр фишкасы булырга тиеш. Ә менә сезнең берәр секретный оружиегыз бармы? Безнең секретный оружие әлбәттә назлы гөл. Ә ничек икәнен беләсегез киләме? Безнең чыгышны карагыз. Орша. Катнашучыларыбызга рухи яктан ярдәм итү өчен безгә таныш йөзләр дә килгән. Алар инде татар эстрадасының титаннары булса да, КВНда уйнау җиңел түгел диләр. Беренче мәртәбә катнашам, мин моның рәтен дә белмим бит. Ярый әле башкарып чыгалдым, Аллага шөкер, шуңа сөенеп торам әле. Бик авыр мероприятие икән. Тиз буыннарыма хәтле калтырады. Бәлки бүгенге көннән соң КВНга бирелеп китерсез. КВНга яшьләр чакырган вакытта нишләп килмисең? Бары менә шундый катлаулы әзерлек юлын узгач кына көтеп алынган чыгыш. Бу рәхәтләнеп көлү һәм тамашачының чынлап шатлануы.
идәндә аунилар, аяклары белән әллә нәрсә эшләр, кулларын әллә нәрсәләр эшләтәләр. Бу дуслар минем сәер күнегүләрем түгел. Бу брейк-данс бию төренә хас күнегүләр. Беләсегез килсә, хәбәрчебез Гөлназ аңа профессиональ рәвештә өйрәнеп карады. Моның ничек булганы алдагы репортажда. Килеп чыкмый мине. Ничек кенә өйрәнеп карамадым инде. Каян кемнән генә киңәш сорарга икәне? Радель, син белмисеңме? Кая өйрәнәләр икән ул биючеләр? Бәлки берәр киңәш сорар идеме? Аптырап беттем. Кая гына өйрәнәләр икән соң алар? Тукта, син мине кая алып барасың? Шулай итеп мин балалар һәм яшьләр арасында ел сайын узучы Break Bars Battle ярышына килеп эләктем. 2 көн дәвамында узучы бәйгедә 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр яшьләр катнаша. Аларның гомуми саны быел 450-га якын булды. Идея была просто популяризировать брейкинг на территории Казани, на территории Татарстана и за пределами Татарстана на всю Россию. Ну, конечно же, на весь мир в итоге. Так как вы знаете, олимпийский вид спорта сейчас стал брейкинг. Это наименее травмоопасный вид спорта из всех существующих. Катнашучылар яшь буенча 2 төркемгә бүленә. 7 яшьтән алып 10 яшькә кадәр һәм 11 яшьтән алып 14 яшькә кадәр. Бәйгедә үзең генә дә, команда белән дә катнашырга мөмкин. Нинди генә катылы трюклар, бию элементлары кулланмый катнашучылар. Мин дә алардан калышмаска булдым. Я занимаюсь брейк-дансом около 3 лет, где-то так. Запоминающееся выступление у меня было, это когда я занял 2 место на соревнованиях Big of the Star. Минем Big'та брейк-данс биргә өйрәнәсем килә. Миңа берничә хәрәкәт күрсәтерсеңме? Да, давай. Самое простое движение это крisscross, шаг в пресс. Мы делаем легко. Менә шундый гади күнегү. Шуңа күрә сез үзегез дә моны эшләп карый аласыз. Бәләкәй булуларына да карамастан, максатлар югары. Һәр катнашучы жюри әгъзаларын таң калдырырга тырышты. Брейк-данс буенча Россия һәм дөнья чемпионнары яшь катнашучыларга үз бәяләрен бирде. В данном случае мы судили из личного опыта, можно так сказать, да. Я все-таки сужу ему, чтобы танец был похож на брейк-данс. Ну а так, это музыкальность, это артистизм, это форма движения, это сложность, это оригинальность, творческая составляющая, подача, умение вести битвы, там, в голове целый алгоритм. Дөресен әйткәндә, бу катнашучылар өчен генә түгел, хәтта караучылар өчен дә зыянлы булырга мөмкин. Радель, монда миңа әйттеләр, Гөлназ, синең әйбәт килеп чыга дип, шуңа күрә киләсе елга бу фестивальгә бәлки катнашучы булып та килдем әле. Сез дә миңа кушылыгыз. Став матерью, я испытала вот это вот надо все вставить. Эфирдә кабат. Сәлам дуслар, эфирдә кабат яшьләр тукталышы. Тышта безнең суык җилләр исә башласа, Татар дәүләт театр һәм опера балет. Опера һәм балет театрында Так, мандариннар алды, шыршы исе килеп тора, төрле утлар яна. Нәрсә онытмасам, Кыш бабай белән кар кызы. Хотя дип ишүрс. Шулай дип дуслар, безнең ярты сәгатьлек тукталышыбыз ахырына якынлашты. Ишүрс. Шулай дип дуслар, безнең ярты сәгатьлек тукталышыбыз ахырына якынлашты. Безне үзгәреш җилләре очыртып алып киткәнче сезнең белән сау булашым. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Ишетеп күршеләр менсә дә, бие таңга кадәр күршең белән бергә. Бу җырны ишеткәндә артымнан кабатла.